Самара өлкәсе Шигоны районы Шигоны авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшләребез Сулеймановлар гаиләсе Зәкәрия Шаип улы һәм Рәйсә Киян кызы бүген 5 февраль көнне үзләренең 40 еллык Рубин туйларын каршылыйлар. Онтылмаслык гомер бәйрәмнәре белән ихластан котлап, безнең тапшыру аркылы аларга җылы теләкләрен бала оныклары. Уллары Камил, тормыш иптәше Гөлнур, балалары Алия һәм Нурсинә, уллары Али, тормыш иптәше Рина, балалары Юсуф, Амира һәм Асилә, кызлары Асия, тормыш иптәше Рушан, балалары Султан, Рамазан, Сулейман җиткерергә ашыгалар. 1982 елның карлы-буранлы 2 гыйнвар көнне безнең гаиләдә еш кына искә алына. Чөнки нәкъ бу көнне әтинең сеңлесе кияүгә чыгып матур той көне узган. Шушында безнең газизларыбыз бер-берсен күреп, танышып өлгергәннәр. Әниебез ул чак кияүнең күршәсе буларак тойга кунакка килгән. 10 көнгә якын гына алар танышканнан бирле аралашып өлгерәләр һәм бер-берсенә гашыйк булган пар тиз ара 5 февральдә туйларында уйныйлар. Әтиебез гаиләдә төпчек булу сәбәпле алар төп йортта үзләренең тормышларын башлап җибәрәләр. 19 ел буена кайнана-кайнатасы белән татулыкта яшәгән мәлен хәзердә әнкәй хәтерли. Мине үз кызлары сыман яңа гаиләм кабул иттеләр ди. 1983 елның февралендә беренче уллары Камил да туа. 1 елдан соң икенче уллары Али дөньяга аваз сала. Инде 6 елдан соң 1990 елда күңел юанышлары булып кызлары Асия дә туып аларны бәхетле итә. Без бик тату һәм мәхәббәтле гаиләдә әбиле-бабайлы булып үстек. Алар безне туры юлга бастырдылар. Намаз укырга, бала чактан сүрәләрне ятларга өйрәнергә ярдәм иттеләр. Гомере буе әнкәй өйдә хуҗабикә булды. Һәр вакыт бик тәмле иттереп, зур гаиләгә күп кенә ашлар пешерде. Кунакчыл буларак төп йортка күп санлы туганнарын каршылады. Әткәй исә гаилә башлыгы вазифаларын үтәп, гел хезмәттә булды. Гомерлек өлгеләребез безгә гаилә нинди булырга тиеш, һәр кемнең нинди вазифасы икәнен дә кичкенәдән үк аңлатып килделәр. Өлкән уллары Камил Ульяновск шәһәрендә ветеринар һөнәрен үзләштерде. Бергәләп әти белән эшләп өлгерде. 2008 елны яраткан ярын табып Гөлнур белән гаиләләрен кырдылар. Бүгенге көндә Тольятти шәһәрендә яшәп, игезәк кызлары Алия һәм Нурсинәне үстерәләр. Уллары Али исә дин юлыннан китте. 1996 елда әбиебез белән кеше хаҗ кылып умрада булу бәхетенә иреште. Россия Ислам университетын Уфа шәһәрендә тәмамлап, анда булачак тормыш иптәше Ринаны очратты һәм 2003 елда гаиләләрен кырдылар. Икәү бергә Мисырга да киттеләр алар, чөнки Алины укуын дәвам итәр өчен анда юлладылар. 4 ел Аль-Асхар институтында бергә укып, татлы балалары Юсуфны әти-әниебезгә бүләк иттеләр. Бүгенге көндә инде Али Самара шәһәренең Нур мәдрәсәсендә ректор буларак эшләп килә. Шулары аларның тагын 2 кызлары, Амира һәм Асилә дә тудылар. Кызлары Асия шулай ук Мисырда Нил гарәп теле үзәген тәмамлап, Самара шәһәренең Восточно-экономика-юридический гуманитарный академиясендә экономист һөнәрен үзләштереп, бухгалтер буларак хезмәт юлын башлап җибәрде. 2011 елны тормыш иптәше Рушан белән гаиләләрен корып, Тольятти шәһәрендә яши башладылар. Бер-бер артлы якты дөньяга 3 батыр уллары Султан, Рамазан һәм Сулейманны тудырдылар. Шуңа әткәй белән әнкәйнең иң олы байлыклары бүгенге көндә 8 оныклары. Аның 4-се шук малай булса, 4-се назлы кызлар булдылар. Бала чактан ук без дин белән тыгыз бәйләнештә булдык. Шигоны районында динебезне куәтләп үстерүче буларак беренчеләрдән безнең әтиебезнең әнисе Сулейманова Хадиша Муталлаб кызы булган. Бар мәҗлесләрне дә авыстай буларак укып багышлаган. Бабабыз Сулейманов Шаип Вилдан улы да динебезне үстерергә ярдәм итүчеләр рәтеннән. Имам буларак ул барлык бәйрәмнәрне, ураза, корбан гаетләрен башкарган, намазлар укыткан. Инде безнең йортта гел корбаннар чалуда хәтердә. Бәйрәм алдыннан бар бала оныкларда төп йортка җыела иделәр. Безгә шул кадәр шатлыклы була иде. Чөнки шаугыр килеп, бар оныклар аралашып матур вакытлар узды. Кем кайда йокларга урын тапса да риза булдык. Әмма бу иң бәхетле балачак Сулеймановлар гаиләсенең иң күркле мизгелләреннән иде.
Бәйрәмнәрдә әнкәйнең рус мишендә пәрәмәчләр пешерүен генә күзәтсәң тагын калырлык. 3 тапкыр, башлап ир-атлар, аннары хатын-кызлар, аннары балалар утырышып, пәрәмәчәләр ашап, чәйләр эчә идек. Әнинең уңганлыгына да, сабырлыгына да тыңнар калабыз. 1997 елда инде әтиебез бабакайның вазифаларын үз өстенә алды. Бүгенге көндә дә ул Шигоны районының имам хатибы Зәкәрия хәзрәт Сулейманов буларак күпләргә таныш. 2019 елның 4 апрелиннан алып районыбызда җирле дини мөселманнар оешмасы мәчетебез теркәлде. Районыбыз мөселманнары өчен бу бик мөһим вакыйга булды. Чөнки аны 1480 елдан алып 540 ел никадәр мөселман кардәшләребез көткәннәрдер. Әлеге мәчетне төзергә Самара өлкәсе диния назарәте һәм шәхсән Талиб хәзрәт Яруллин, Нур мәдрәсәсе ректоры Али хәзрәт Сулейманов, Шигоны районы администрациясе башлыгы Строев Сергей Александрович һәм барлык мөселман кардәшләребез дә ярдәм күрсәттеләр. Бүгенге көндә Аллаһ Субханәһу ва Тәгалә ярдәмендә аның нигезе салынган. Төзелер өчен барлык материаллар алынып тора. Әлбәттә, бар башлаган эшләрендә дә без әти-әниебезне гел хуплап кына торабыз. Хәлебездән килгән кадәр аларга ярдәм күрсәтәбез. Аларга кунакка кайтканда да шул кадәр шатлык белән безне каршы алалар. Әткәй йөгереп мунча яга, шашлыклар кыздыра. Әнкәйнең пешергән тәмле ризыкларының исе бөтен урамга тарала. Түгәрәк табын артында җыелышып, рәхәтләнеп сөйләшеп утыруы гына ни торасың. Уныклары да әби-бабаларын бик яраталар. Аларга җәй сайын кунакка кайтып, айлап китмичә торалар. Безнең сыман ук әби-бабайдан алар намаз укырга да, сүрәләр ятларга да өйрәнәләр. Бүген газизларыбыз матур туй көнегездә котлауларга керешер алдыннан олы рәхмәтләребезне җиткерегәле. Безне якты дөньяга тудырып, матур тормыш белән яшәтеп, туры юлга бастырганыгыз өчен. Раббым, алда да шулай гөлшат булып, бер-берегезгә терәк һәм таяныч булып яшәсәгез иде. Я Раббым, оныкларыгызның да никахларын күрергә язсын. Без сезне бик яратабыз, горурланабыз һәм хөрмәт итәбез. Сез безнең бар яклап та үрнәк өлгеләребез. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, Рубин туегызга җиттегез. Ходай биргән олы бүләк бит ул. Тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту, ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнеп елаулар да бергә кичерелгән һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген. Субханаллаһ, күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Хөрмәтле Зәкәрия Шаипович һәм Рәйсә Киямовна, матур Рубин туегыз мөбарәк булсын. Алда да динебезне куәтләп, аны үстерергә ярдәм итүче кешеләр саныннан булып, олуг әҗр савапларга ирешергә насыйп булсын. Әлеге җыр сезнең хөрмәткә яңгырый.
Өзгәләнеп кала бәгырьләр, әти-әниләрне исән чакларында яши алса